Ну, кіне şu бар инде ул. Алтыным, кызым, алтын дип әйткәчтән, без нинди металл дип сорыйлар. Без нинди металл дип. Без алюминий ди. Мәктәп юк, сездә алтын. Вольфрам. Душтагына җондыр. Душтагына җондыр. Пастилләрен алыштырып. Көтәклектә. Атылла тутты. Шундый тавык. Аристократ тавык иде. Әйбәт тавык. Әйбәт тавык иде. Кешелекле Инде күбрәк. Аның Александрның туган тумашалар, кыйраклы дашалар, уйлап көлеп җырлап биеп күңел ашалар. Хей! Мен монда биюгә ашаган инде. Җырлап. Миңа калса, так. Европа сыйфаты, экологик чиста катлам, озак һәм җайлы куллану, булар барысы да Кукмара савыт сабалары. Кукмара фирма кибетләренә рәхим итегез. 8 333 93 45